Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Җәй әкрен генә соңгы көннәрен саный. Кемнәрдер әле һаман яу итә, кемнәрдер укырга әзерләнә, кемнәрдер бакчада казына, кемнәрдер безнең кебек көн сайын эшкә ашыга. Туташ кызлардан соң көтмәгән генә табигатькә салкын көз сулышы килеп бәрелде. Безнең студияда һәр вакыт җылы, якты. Сезне кайнар сәламли алыбызга шиксез шатбыз. Саулармысыз? Сезне манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм алып баручылар Әдилә Сафарова һәм мин Илнур Фәсхетдинов сәламли. Кайбышта 9 районнан килгән фольклор ансамбльләре кунаклар катнашында кичке уен гөрләп үтте. Без инде һәрберебездә юканы пешерә беләбез. Бүген юканы әзрәк төрләндереп пешерербез. Яшьлүзән районының Муллаила авылында әниләр хатирәсе исемле очрашу узды. Шит җирнең бердән-бер яхшылыгы туган җир кадерен ныграк сиздерүе дигән Шәүкәт Галиев. Чыннан да кеше кайда гына китмәсен, кайда гына төпләнмәсен, нинди генә уңышларга ирешмәсен, туган туфрагыннан, туган җиреннән олы була алмый. Алдагы видеозмабыз Әлки районы Яңа Әнҗерә авылында яшәүче Гобайдуллиннар гаиләсе турында. Безнең авыл Яңа Әнҗерә авылы инде. Искәнҗерәдән аyrılıp çıkıp oturganlar revolütsiyadan soň. Şu munda indi elek 45 hujalık idi. Kitip bittiler de bir zamanla 11-12'ye gene kaldı. Kişi sanı da zeydi. Indi hazır malaylar bağlar munda kalıp tırmış kırıp iler salıp çıkmış. Dağın arttık. Alını hazır indi kişi sanı da 46'ga gittik 20'den. 46'nın 26'sı biz. Авылның bir урамында гына да Гобайдуллиннарның 5 йорты бар. Бunda ылы малай инде тора. Бunda 3-нче малай. Икенчесе ана теги кырыйда, икенче малай. 4-нчесе инде тегендә елганың теги ягында Исала. Бunda Исалучылар бар, кайтучылар бар. Авыл матур булгач хәзер кире кайтучылар да бар. Румия Гобайдуллина шушы авылда туган, 41 ел элек Яңа Әнҗерә егетенә кияүгә чыгып, алдагы язмышын хәл итә. Ире Рәшид туган авылларын саклап калуны төп шарт итеп билгели. Еллар үтә, аларның дуслары, туганнары, күршеләре шәһәргә чыгып китә. Үзләре шунда тиртүгә, балалар үстерә. Бүгенге көндә 4 малайлары, 3 кызлары, 17 оныклары бар. Кичкенәдән пишәнен чабып bütün нәрсәне эшләп үстеләр, бәрәңгесен диен эшләп, малайлар да кызыбыз да кичкенәдән эшләп үсеп. Авылны бетерәселәр килмәде инде, әле менә авылдан чыгып киткән кешеләрне дә яратмыйлар. Монда Әнҗерәгә йорт салып чыкты Ринат абиси предатель дип киләтер. Авылны ташлап киттең дә. Китмәйбез диделәр, авылдан китмәйбез. Кая барсаң да эшләп ашарга ни, беркем дә бер нәрсә китереп бирмәй, кая барсаң да эшләргә үзебездә эшлибез дип. Халыкта ясында ни күрсә, эш канында шул булыр дигән гыйбарә бар. Ул бигрәк тә Гобайдуллиннар гаиләсе мисалында аерым ачык күренә. Капка төпләреннән үтүгә күз үзеннән үзе чиста итеп каралган зур матур бакчага төшә. Бусы безнең бакчабыз инде эшләп бетергә генә кирәк. Чәчәкләр яратабыз менә. Çeşitlerine oturtabız, kıyar kebiste, kişer soğan barsı da üzerimizdeki. Рәт-рәт кукуруз, карбыз, кавыннар, тагын бик күп төрле яшелчә, җиләк җимешләргә тап буласың. Кырый-кырыйларда матур итеп кызыл, кара карлыган, кура җиләге куаклары, алмагачлар үсеп утыра. Каршы якта гаскәр кебек умарта аялары тезелгән. Монысы инде Рәшид абыегыз фронты ди Румия ханым шаярып. Рәшид Гобайдуллин умартачылар гаиләсеннән. Кичкенәдән бал аерта, кортларны тәрбияләргә өйрәнә. Күп еллар урман каравылчысы булып эшләсә дә, умарталары турында онытмый. Әз булса да тота. Хәзер вакыт күп, шуңа да аларны арттырырга булдым ди ул. Үземнекеләр минем каядыр 30-35 пока чыккан вакытта. Менә аерса инде уже бер 50-гә җитә ул. Ну бөтенесе аерып бетәлмәй. Менә шул чама хәзер инде бал вакыты җитә, без аларны кушабыз. Что бал күбрәк булсын өчен. Малайларныкы тоже тегендә аларның үзләренеке, анда 120 микән инде аларның 130 шул чама. Эше күп булса да күзгә күренми. Тик менә балны аертып банкаларны татлы сый белән тутыргач, күңелгә рәхәт булып китә ди умартачы.
Авылыбызны бетермибез дип яшәүче Гобәйдуллиннар менә шулай итеп тормыш күрә. Башкача яши дә белмибез. Бу җәйдә эшлисе эшләребез байтак. Бакча, умартаны исәпкә алмыйча, бер малайыбызга гараж, икенчесенә сарай торгызасы, йортны яңартасы бар. Авылыбызда юлы да, кибете дә, клубы да бар. Табигаты да искиткеч матур. Шуңа да Әнҗерәдән күчеп китәсебез юк ди алар. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Шагыйрь булсам, мин дә туган ягыма багышлап, менә шундый шигырьләр язар, җырлар иҗат итәр идем. Барысы да алда, Илнур. Әмма безгә Габдулла Тукай шигырьләрен сөйли-сөйли бу матурлыкка карап хозурланасы гына кала. Бар иде яшь чаклар, кисә тулы борчаклар дип кабатларга ярата әби бабаларыбыз. Минемчә, алар сагынып сөйләрлек кич утыруларны, кичке уеннарны искә аладыр. Шишмә янында, болыннарда, су буйларында җырлап, биеп күңел ачу борынгыдан килгән гадәт булган. Әнә шул матур гадәтне яңарту максатыннан берничә ел элек төгәлрәге 8 ел элек Кайбыш районы авылында кичке уен проектын тергезеп җибәрергә дигән карар кабул ителә. Авылларның үзәк урамнарында яшьләр, апа-абыйлар, әби-бабайлар төрле милләтләрнең сәнгать коллективлары белән берлектә җырлы биюле бәйрәмнәр башлана. Кичке уенны уздыру күркәм гадәткә әверелә. Быел анда республиканың 9 районыннан, Мари-Эл республикасыннан да катнашучылар килде. Быелгы кичке уенда безнең иҗат группасы да булып кайтты. Гөрләде ул көнне Кайбыш урамнары. Танылган актриса Галия Кайбецкая музее яныннан башланып киткән җырчыларга башка төркемнәрдә кушыла бардылар. Татарча, чуарча, рус, мари һәм крешен җырлары яңгырады. Туктап, рәхәтләнеп биеп тә алдылар. Җыр бию ташкыны Кайбышның үзәгенә урнашкан Каенлык паркына агылды. Биредә кичке уен, халык җыелган мәйдан гөр килә. Арча районы хәзинә фольклор коллективына кабаттан алкышларыбызны бүләк итәбез, арчалар. Кайбышта кичке уен бәйрәме 8нче тапкыр үткәрелә. Елдан-ел масштабы киңәя, программасы кызыклырак була бара. Матур иттереп урамнардан, шулай иттереп җырлап, гармоннар белән, балалар белән, урта яшьтәге буын белән, өлкәннәр белән матур иттереп бергәләп, урамнан үтеп, җырлап, мәйданда килеп, уеннар оештырып, инде үзебезгә бер матур гына нәтиҗә ясыйбыз. Берәр ай алдан без инде бөтен авылларыбызда шундый матур гына, мондый кичкә генә кичке уеннарны ясап киләбез. Менә йомгаклар өчен без район үзәгенә матур иттереп, менә шулай иттереп бүгенге матур бәйрәмгә җыелып, тагын бер үзебезгә бер нәтиҗә ясарга дип җыелдык монда. Уңышлы булсын бәйрәмнәр, киләчәктә дә дәвамлы булсын. Без инде моны республика күләмендә генә түгел, киләчәктә Алла бирсә Россия күләменә күтәрергә җыенабыз. Моның өчен бөтен мөмкинчелекләребез бар. Район башлыгы тамашачыларны, кунакларны котлап үзенең рәхмәт сүзләрен, теләкләрен җиткерде. Чара милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләрне саклау елы кысаларында да үткәрелә. Шу
шундый матур кичке уен бәйрәмен оештырылганбыз икән. Димәк, инде ул безнең мәдәниятебез яши һәм чәчәк атачак дигән теләктә кала. Менә бүген күргәнегезчә безнең районнар килде. Апас, Тәте, Шүпрәле, Яшкарла, Арча, Әтнә районнары, үзебезнең Кайбыш, Апас, үзешчән сәнгать осталары матур гына катнашып киләләр. Әлбәттә, инде һәр милләт үзенең дуслык бердәмлеген күрсәтә. Менә бу бәйрәмнәр республика күләмендә дә күп булсын иде. Дуслыкны берләштерә торган кичке уеныбыз чәчәк атсын дигән теләктә калам. Апас төбәгендә ул безнең татар дөньясына Шәүкәт Галиев, Фәхри Насырдинов, Фердинанд Салахов, Илсур Сайфиннарны бүләк иткән Гүзәльяк, Тау-Як районнары арасында ул безнең иң уртада урнашкан. Һәм инде менә шушы кичке уен проект Кайбышлар алар безнең ут күршеләребез. Кайбыш белән без кайчандыр бер район булып торган чаклар да бар иде. Шуның өчен аерыта Икрәтә якын безгә Кайбыш төбәге Кайбыш чагы. Бик әйбәт, бик матур оештырылган, бөтен нәрсәсе матур үз урынында, Аллаһка шөкер. Бик күңелле уйнадык, җырладык, уеннарда катнаштык инде менә бергәләп. Тәмле ухалар белән, чәйләр белән сыйлап каршы алдылар. Бик шәп, бик әйбәт. Кайбышта татарлар, чуашлар, руслар һәм керәшеннәр дус, тату яши. Алар үзләренең гореф-гадәтләрен җыр-бию аша тәкъдим иттеләр һәм барысы да төрледән-төрле уеннар белән үрелеп барды. Уенда пешкән аш, ухват, табагач кебек сүзләрне кемнәрдер ишетеп кенә беләдер. Бәйрәмдә бу сүзләр еш яңгырады һәм ишетеп кенә калмыйча кулга да тотып карый алдылар. Коймак, пылау, уха исе студияга да таралды кебек. Сизәсезме? Сизәбез. Видео аркылы андый тәмле исләрне җиткерә алмасак та, кичке уенда катнашучыларның яхшы энергиясын һәрберегез тояр дип уйлыйм. Кайбышта узган кичке уенның дәвамын карыйк. Җәй шелләсе, көн кызу, мәйданда тагын да кызуырак, чөнки самавырлар кайный. Быелгы кичке уенга яңалык керткәннәр. Һәр коллектив самавыр кайнатуда ярыша һәм матур итеп кунакларга чәй тәкъдим итә. Бу күңелле һәм тәмле мизгелләрне, биредәге атмосфераны сүз белән генә җиткереп булмас. Әйдәгез, кайберләрен карап та китик. Мөхитдиннәр утарыннан бал алып килдек. Рәхим итегез. Шүрәле шәйиннән, Арча шәкшәгеннән, Арча ягы җырлыя, Арча ягы моңлыя. Самавар кайнау. Менә һәр район үзенең самаварын алып килеп, үзенең чишмә суларын алып килеп, самаварда чәй кайнатты. Инде бу төп асылы дип уйлыйм. Чөнки һәр район үзенең әле ул самавар кайнатуына түгел, шушы чәйен кайнатып халыкка тәкъдим итү. Ул инде бик зур горурлык дип саныйм. Кичке уен көн акырындап кичкә авышты. Хис тәэсирләр ташып тора. Катнашучылар да, килгән кунаклар да кичерешләрен безнең белән уртаклаштылар. Алай гына да түгел, кайберләре җырлап та бирделәр. Районнардан, 15 районнан монда кунаклар килгәннәр. Шул кадәр күңелле, матур, милли бәйрәмнәребез, милли җыр, биюләр белән үрелеп бара. Шул ук вакытта уеннар да, халык күп, чәй дә оештырылган. Бар яктан да карап, һәр яктан да уйланылып эшләнгән бәйрәм. Күңелле үтә, үзебез дә катнашабыз.
халыкны да катнаштырырга тырышабыз. Үзебезнең Чүти мишәрләре фольклор коллективы бар. Коллективыбызда 17 кеше, 2 гармунчыбыз. Әйбәт кенә эшләп киләбез. Биек таулары барыла, тау астында таллар бар. Талыда яфрак бездә сагыну, сездән инди хәлләр бар. Татарстанда яшәүче төрле милләтләрнең вәкилләре менә шушы бәйрәмдә, кичке уенда. Монда инде халкыбызның гореф-гадәтләре дә, аның теле дә, милләте дә менә саклана. Шуңа күрә инде мин бик тә шат. Бигрәк тә инде Кайбыш район хакимият башлыгына, район мәдәният бөлеге җитәкчеләренә бик зур рәхмәтем җиткезәсем килә. Чөнки менә барлык милләтне шушында туплап, зур бәйрәм ясау менә үзе бер ничек әйтергә кирәк, бу инде үрнәк. Монда без бүген бейдек, йырладык, безгә бит ашады. Наша республика такая прекрасная, потому что все люди, народности живут так крепко и уважают друг друга. И поэтому мы сюда сегодня приехали, чтобы отметить такой грандиозный праздник, где участвуют 7 районов, 7 наций. Мы уже друг друга знаем, потому что уже мы здесь не первый год. Кайбыцкий район – это очень гостеприимный район. Настроение и атмосфера праздничная, хорошая. Все рады друг друга видеть. В этом очень большая заслуга, конечно, руководителей этого праздника. Организовали так, что все здесь чувствуют себя как дома. Ставила кудерушки, да на реке оставила ведерушки. Раз-два, люблю тебя, да на реке оставила ведерушки. Һәрбер милләт үз милли ризыгыннан табын кырган. Кыймагы да пешә, Казанда пулавы, ухасы кайный. Теләгән һәркем рәхәтләнеп сыйлана алды. Менә шулай тырышып эшли дә, дусларны, туганнарны җыеп, күңелле итеп бәйрәм итә дә белә кайбышлылар. Кунакханәгә рәхим итегез, укытучы һәм остаз елына багышланган сәхифәбезне дәвам итәбез. Бездә кунакта Казанның 116-нчы номерлы лицейның татар теле укытучысы, иң яхшы туган тел һәм әдәбияты укытучысы, Бөтен Россия һөнәри конкурсы финалисты Зилә Габдинова. Зилә ханым, исәнмесез? Исәннәрмесез? Хуш килдегез. Беренче сорау булып, әлбәттә инде сезгә остаз буларак, укытучы буларак, шушы һөнәрне ничек сайладыгыз, шушы тормыш юлына ничек бастыгыз дип сорыйк. Иң беренче минем өчен үрнәк минем әтием булды. Чөнки ул искиткеч белемле, укымышлы, һәм инде үз фәненә мөккиппән киткән һәм үз фәнен инде бик җиңел итеп балаларга аңлатып бирә белүче укытучы иде. Нинди фән укытайды? Ул химия укытучысы иде. Химия бит инде ул авыр фән. Ул инде шуны бик җиңел итеп укучыларга аңлата ала иде. Шуңа күрә инде иң беренче үрнәк минем өчен әтием булды. Аннан соң инде минем сыйныф җитәкчем, рус теле һәм әдәбияты укытучысы Рәйсә Гадиевна Дәүләтова үрнәгендә мин филолог булырга теләдем һәм инде шушы һөнәрне сайладым. Алга таба кемнәр остазларыгыз булды? Остазларым бик күп булды. Чөнки мин университетны укып бетергәч, 2 ел рус теле һәм әдәбияты укыттым. Шуннан соң инде үзем татар буларак, татар теле укытучыларына карап, нишләп соң бу балалар 11 ел буена татар теле укыйлар? Ләкин 2 җөмлә матур итеп татарча әйтә белмиләр дигән сорау мине борчыды. Үзем укытып карыйм әле дип, бик күп укытучылар белән эшләдем, бик күп методистлар белән эшләдем. Менә аларны санап китәм берничәсен. Рәсимә Равиловна Шәмсетдинова, безне дә укытты. Валерия Николаевна Мещерякова, Розалия Рахматулловна Нигъматуллина, Роза Закиевна Хайдарова, Кадрия Сунгатовна Фатхулова. Менә аларның барысы белән дә мин бик якыннан эшләдем. Алар минем дәресләремә йөрде, мин аларның семинарларында укыдым. Һәм инде менә 27 ел рус телле балаларга татар телен үз методикам белән укытып киләм. Шактый хезмәт стажы җыелган. Менә Рифат Салахның укытучыларга багышлап
әйтелгән бик матур сүзе бар. Укытучы булу, фәрештәләр язып бетерә алмаслык изгелек. Сез менә моны кайчан сиздегез? Мин инде моны беренче дәрескә керү вакытында ук сиздем. Менә укучылар алдына килеп бастым. 10-нчы сыйныф укучылары иде. Һәм инде мин шушы балалар нәрсәгә дә булса өйрәтә алсам, мин бик бәхетле булыр идем дип уйлап, шушы миссияны хәзер 29 ел буена үтеп барам. Менә сезнең 29 еллык зур тәҗрибәгез бар. Менә ләкин бүгенге көндә, бүгенге заман балаларын укытуда иң зур кыенлык, ләкин иң зур ниндидер киеренкеләр бардыр. Балалар бит алар уңышсызлыкка очраса, ой, мен башка тырышмыйм, мен башка миннән бары булмый диләр. Шуңа күрә без аларга уңышсызлыкка ирешергә юл куймаска тиешбез. Без аларны уңышлы булырга өйрәтергә тиешбез. Шуңа күрә инде аеруча бу татар телен укытканда без аларны кызыксындырырга шушы фән белән тиешбез. Шуңа күрә инде әгәр шуны укучыларны кызыксындыра алсаң, укучылар бик теләп татар телен өйрәнәләр. Менә сез кемне дә булса ияртә алдыгызмы? Үзегезнең менә шушы татар теле укытучысы булам дип сезгә карап кызыгып киткән укучыларыгыз булдымы? Укучыларым бар, шундый. 3 укучым татар теле укытучысы булып китте. Субханалла. Менә сез әйтәсез, үземнең методикам белән 29 ел инде укытам дип. Менә шул сезнең методиканың төп сере нәрсәдә? Бәлки берәр кызыклы шундый чыгарылышын. Төп сере балаларга татар телен уеннар аша өйрәтү. Алар инде дәрес буена уйныйлар минем белән, һәм инде уеннар бер-берсен алыштыра, һәм инде шул уен вакытында балалар үзләре дә сизмичә татарча сөйләшергә өйрәнәләр. Зилә ханым, шушы матур әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Яңа уку елында сезгә зур уңышлар теләп, шушы зур эшегездә уңышлар теләп, без сезнең белән саубуллашабыз. Хәзер Яшелүзән районының Мулла Иле авылына юл алыйк. Монда бик күркәм бәйрәм узган. Ул әниләр хатирәсе дип атала, авылдашларны, кайткан кунакларны берләштергән бу җылы бәйрәмдә хәбәрчебез Миләүшә Ризванова да булып кайтты. Яшелүзән районы Мулла Иле авылында Әнкәйләр хатирәсе исемле очрашу булып узды. Авыл халкы мәчет янында урнашкан күл ярында зур мул өстәлләр әзерләп, самавырлар кайнатып, төрле тәмле ризыклар пешереп, әлеге авылның барлык әни исемен йөрткән, бакый дөньяга күчкән авылдашларын искә алдылар. Бунда авыл бәйрәме, әниләр хатирәсе дип атала. Мондан да Ирек белән Соня bütün авыл яшьләрен, bütün авыл кешеләрен җыеп, менә шундый бәйрәм оештырасылары килде. Алланың рәхмәтләре яусын. Менә шундый матур күңелле бәйрәм бүген. Күңелле бер шатлана, Аллаһка шөкер. Бүгінгі мұнда әнкелер еске алып, оларға жырлар шығарып, шиғырлар шығарып, бек традицион матур праздник. Бұла шул праздник хөрмәтенә мұнда хәзер бүтін авылның шын зрительләр қарауға келген. Үзеңә көч табу, үзеңә ләззәт табу, үзеңә мәхәббәт табу, тормышта яшисе килә торган өмет белән яшәү шин барлыкта килә. Мулла Иле халкының дугалары, изге теләкләре кабул булсын. Ә мондый күмәк очрашулар, җылы аралашулар тормышларына ямь өстәп торсын иде. Кадерле тамашачылар, манзара үз эшен кунакханә белән дәвам итә. Бездә кунакта даими кунагыбыз белгеч Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең җитештерү бүлеге җитәкчесе Айгөл Габдрахманова. Айгөл, исәнмесез? Исәнмесез. Исәнмесез, Айгөл. Беренче сорау сезгә белгеч буларак бирәсебез килә. Менә хәзерге көндә, шушы август ахырына якынлашканда, бакчада без нишләргә тиеш? Дөресен генә әйткәндә, инде безнең бакчачылар өчен бик кызучыр дип әйтәсе килә. Ни өчен дигәндә, хәзер инде берничә ярты ел дәвамында куйган көчебезне, куйган көчне инде нәтиҗәсен күрә башлыйбыз. Ул да булса уңыш алу.
Инде хәзер уңышны дөрес иттереп җыеп алып, аны дөрес иттереп саклау тора инде. Беренче эш буларак хәзер инде күпләре без чыгар дип уйлыйм инде мин. Ни өчен дигәндә быел бәрәңге иртәрәк утыртылды. Хәзер бәрәңге алу чоры башланачак. Менә хәзер монда инде нәрсә әйтәсе килә. Бәрәңгене инде әлбәттә ничек җыярга бөтен кеше дә белә, бит, менә аннан соң калган туфракны нишләтергә. Менә монда басым ясыйсы килә, ни өчен дигәндә, хәзер туфракны дәвалау белән менә шөгыльләнә торган чор. Монда инде без бәрәңгене җыеп алганнан соң, сабакларын юк иткәннән соң, әгәр дә инде бәрәңгедә авыртулар булган икән, без инде тәкъдим итәбез сабакларны кая да булса калдырырга түгел, яндырырга киңәш итәбез. Монда сидиратлар кулланырга киңәш итәбез. Ни өчен дигәндә, менә җир ул кара җир ул тик ятырга тиеш түгел. Чөнки туфрак ул тере организм, анда микроорганизмнар эшлейме, алар һәр вакытта да эшләп торырга тиеш. Һәм менә иң беренче сидират буларак нәрсәне тәкъдим итәбез, ул да булса горчицаны куллану. Ни өчен дигәндә, чөнки горчицаның тамыр системасы аның бик аска кадәр китә, һәм ул туфракны көпшәкләндерә. Ягъни алдагы уңышка монда инде кислород алмашы булсын өчен ул бик яхшы сидират булып тора. Яңадан менә безнең бит инде бәрәңгегә зыян сала торган тагын бер корткычыбыз проволочник дибез инде без аны бит ул бик киң таралган, чөнки бәрәңге белән рәттән генә многолетка күп еллык үләннәр үстерәбез, шунлыктан инде ул. Һәм менә монда горчицаның тамырлары, тамыр системасы үсеш дәврендә билгеле бер ферментлар булып чыгаралар, әше, һәм ул менә шушы проволочникка аны яратмый. Ягъни менә ул проволочниктан да котылу чарасы булып торачак. Һәм инде яңадан сидиратны аны дөрес иттереп үстереп тә бетергә кирәк. Ни өчен дигәндә, менә сидиратны шәшәк атканчыга кадәр без аны чабып, туфракка кертеп калдырабыз икән, әле ул безнең органик ашламада булып торачак. Менә бит ничек димәгәндә аның шәшәк атканын көтмәскә кирәк. Аны тиз генә менә шул яшел массасы чабып, ваклап инде туфракка кертеп калдырсак, ул бик файдалы булачак. Менә шундый әлбәттә инде теге сөйләргә җайлы, әмма эшли башлаган кешегә бик күп көч таләп итә торган эшләр көтә. Һәм инде менә тагын нәрсәгә басым ясый килә. Хәзер бит инде безнең алмагачлар, грушаларыбызның җимеш биргән вакыты бит, нәрсәгә басым ясарга кирәк. Әгәр әлбәттә инде менә киләсе елга уңыш бирү фазасы быелдан формалаша. Ягъни быелдан инде бүреләр менә хәзерге вакытта формалаша. Шуның өчен хәзер беренчедән менә адәм баласы бит инде бала тәрбияләгәндә бик күп көчен куя бала тәрбияләр өчен, үсемлек тә менә хәзер җимеш бирә. Ул булай да инде бөтен көчен бирә. Монда әле яңадан киләсе елга да уңышны формалаштырырга кирәк. Шуңар күрә бик күп көч сарыф итә. Һәм инде менә кышка ул яхтыгы көч белән кирсен өчен дип әйтик инде, беренчедән ашларга кирәк. Хәзер бик яхшылап, һәм икенчедән бик яхшылап су сибәргә кирәк. Без инде беләбез, безнең җәй бик коры килде быел, һәм менә монда инде әгәр дә ул теге зур агачлар икән, инде 10 еллык агачлар икән, монда инде кимендә 150 литрга кадәр су сибү кирәк. Гомумән менә хәзер 150 литрны ничек санап бетерергә, ничә чиләк су ташыга? Беләсезме, ничек итәргә киңәш итәм. Кемнәрнең мөмкинчелеге бар инде, әлбәттә. Без бит инде шлангларны сузу хәзер мөмкинчелекләре бик күп. Аларны әкрен, анда менә ничек иттереп шлангадан су сиптергәндә дә турыдан туры кәүсәгә сибәргә тиеш түгел. Аның агач тирәли туфракка сибәргә генә кирәк. Инде шлангларны калдырып, аларны озак вакыт кына агызып калдырырга да мөмкин киңәш итәбез инде. Менә һәм яңадан басым ясап әйтәсе килә, ашларга кирәк. Бүгенге көндә менә ул нәрсә белән киңәш итәсез? Киңәш итәбез хәзер тамыр системасына кирәкле, ул да булса фосфор, калий булган ашламалар кулланырга киңәш итәбез. Менә мәсәлән, ерак авылларда яшиләр ди, кибеткә барып аны алырга мөмкинлекләре юк. Кул астында булган нинди менә шундый иң беренче инде ул безнең ул да булса безнең көл кулланырга мөмкин. Ул безнең бик яхшы теге
Байкалиға инде әйбет, һәм әлбәттә инде шереме куллану. Монда шеремене нәрсәгә басым яссы килә, тирес. Кеше бит инде күз алдында, авылда бит инде һәр вакытта да тирес, әмма бүген генә чыккан тиресне куллану ул бик зур хата, ул бик зур зыян китерә үсемлеккә. Монда бары тик 2 ел дәверендә торган һәм шеремәгә әйләнгән тиресне генә кулланырга киңәш итәбез. Сез шушы темага шулай матур сөйлисез, мен сихрләнеп тә китәм кайфакта. Менә соңгы сорау буларак үзем өчен дип сорыйм. Менә миңа калса күп кенә кешеләр безнең бәрәңгене үстерә белсәләр дә аны саклый белмиләр. Монда инде саклауга килгәндә иң беренче чиратта хәзер дөрестән дә менә саклау урыннары ул безнең базлар бит инде әйбет, ул базны бик яхшылап җилләтергә кирәк. Әгәр дә инде анда гөмбәшекләр барлыкка килгән икән, аларны кырып алып, аның хәтта фунгицидлар бар безнең теге яндыра торган препаратлар бар инде кулланып әйбет. Бер кат менә шушы гөмбәшекләргә каршы обработка эшкәртү эшләп алырга кирәк һәм бик яхшы җилләтергә кирәк. Аннан соң инде бәрәңгене алганнан соң беренче көнне үк инде базларга җибәрергә түгел, кояшы менә уңышны гомумән төрле уңышны җыйганда иң беренче коры көнне җыярга кирәк уңышны. Һәм инде әлбәттә бәрәңгене аз гына тотып, инде без бу вакытта берничә көннән инде ул күренә, кайсылары зыян күргән, кайсылары авыру. Шир белән әйбет аларын инде әлбәттә кырыйга куярга. Һәм әлбәттә инде хәзер андый усул бик кулланылмый, әмма бар безнең препаратлар, биологик препаратлар, менә шул ширүгә каршы туручанлыгын арттыра торган, аларны да ул менә клубниларны да инде эшкәртеп, аннары киптереп базга салырга мөмкин. Әмма бу усулны халык бик кулланмый. Ничә көн менә җилләтеп алырга? 1-2 көн җитәме? Берәр атна торса, инде караңгы урында, әлбәттә салкынча урын булганда, инде әгәр урын бар икән тотарга, әлбәттә менә шайтырып атна 10 көн тотарга киңәш ителә. Миңа калса бәрәңге турында, гомумән бакча турында тагын да матуррак сөйләүче кеше юктыр. Әсирләнде безнең Илнурыбыз. Бездә кунакта Айгөл Габдрахманова булды, Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең җитештерү бүлеге җитәкчесе. Айгөл, зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәтләр әйтеп, сау булашабыз һәм тапшыруны дәвам итәбез. Бәрәңгене кайчан алырга? Бу сорау хәзер күпләрне борчыйдыр. Кемдер инде күршеләр дә чыкты дип алып та куйгандыр. Кемдер яңгырлар башланганчы алырга иде дип уйланып кына йөридер. Белгечләр фикеренчә, бәрәңгенең өлгерү вакыты уртача 90 көн икән. Сабакларның 50-60% саргайган булса, казырга мөмкин. Аннары бәрәңге кабыгын сыдырып карага кирәк. Җиңел сыдырылса, әле җитешмәгән дигән сүз. Кабыгы каты булса, авырга да була. Без бүген аның файдалы үзлекләрен барлый торыйк. Йыдрык кадәрле, йомры гәүдәле, ак тәнле, ак бигрәк тәмле бәрәңге дип, әлеге яшелчә турында җырлар җырлыйлар. Без бәрәңге һәм аның файдалы яклары турында сөйләшик. Бәрәңгенең туган ягы Көньяк Америка санала. Аннан да экспедициядә йөргән кешеләр 1536 елда угаша. Әмма Россиягә бәрәңге Петр I ярдәме белән керә. Бәрәңге 76% судан һәм 24% башка коры матдәләрдән тора. Әлеге яшелчәдә С, Б, B2, B6, ПП, Д, К, Е витаминнары, фолий кислотасы, каротин, алма, лимон, хлороген кислоталары да бар. Диетик ризык ашаучылар өчен бәрәңге кулай, чөнки ул организмда булган тузларны һәм артык суларны чыгарырга сәләтле. Йөрәк авырулы кешеләргә дә бәрәңге ашарга кушалар. Эчәкләр авыруыннан да файдалы. Тик авырлыкны тиз җыючылар өчен бәрәңгене еш ашарга ярамый. Башка яшелчәләрдән аермалы буларак, бәрәңгенең калориясе 2-3 тапкырга күбрәк. Бәрәңгедәге крахмал кеше организмында озак эшкәртелә. Шуңа да табиблар әйтүенчә, аны атнасында 1-2 генә ашарга. Бәрәңгене халык медицинасында еш кулланалар. Күп очракта тәндәге пешкән урыннарны ши бәрәңге белән сөртеп чыгалар. Борын суламаганда ингаляция ясарга була. Анардан биткә төрле битлекләр дә ясыйлар. Әмма организмны чистартырга теләсәгез, ши бәрәңге согын ичегез. Кул астында булган яшелчәләрнең файдаларын күреп, сәламәт яшәргә насыйп булсын. Солдат дип без кемне атыйбыз? Гомерен аямыйча ватанга хезмәт итәргә, халкын якларга әзер булган кешене.
Махсус хәрби операцияда асыл ир-егетләрбез, бабаларыбыз қаны белән яулап алынган җирләрдә хәрби бурычларын үтиләр. Җиңүне якынайткан Россия геройлары Татарстан егетләре белән горурланабыз. Николай Евгеньевич Кузьмин, вазифасы кием һәм хәрби экипировка склады җитәкчесе. Николай Кузьмин Сүрия территориясендә дә махсус операциядә катнашкан. Махсус хәрби операция барышында тылны кирәк яраклар белән тәэмин итә. Кием һәм хәрби экипировка склады мөдире кирәк яракларны кабул итү, саклау һәм бүлү, шулай ук гуманитар ярдәм өчен җаваплы була. Хезмәтен хөрмәтләп, Луганск Халык Республикасының яхшы матди техник тәэмин ителеш өчен медале белән бүләкләнә. Складка һөҗүм вакытында яралана һәм дәваланганнан соң Яңа Шишмә районындагы туган авылы Лениныга кайта. Николай Кузьмин Россиянең 2нче дәрәҗә хәрби батырлык өчен медале белән бүләкләнгән. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. 20 ел дәвамында Яңа Гасыр телерадио компаниясы үсә һәм ныгый. Тамашачыларны һәм тыңлаучыларны кызыклы проектлар, яңа жанрдагы тапшырулар белән куандырып тора. Бу еллар республика тормышында нинди вакыйгалар белән истә калган? Алдагы сәхифәдә бергәләп күзәтик. 20 ел Яңа Гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2012 елның 24 августында Мәскәүдә шагыйрь, Советлар Союзы герое Муса Җәлилгә һәйкәл ачылды. Ул башкаланың көньягында Җәлил урамында урнаштырылды. Тагын 7 елдан шул ук көнне Казанга космонавт, Россия герое Сергей Крикалев килде. 2022 елның 24 августында Рөстәм Миңнеханов белән Россиянең оборона министры урынбасары Тимур Иванов Казанның хәрби госпиталендә булдылар. Шагыйрьләрне туган авыл, табигать, мәхәббәт кенә түгел, урамдагы метро да илһамландыра. Шундый бер илһам җимешен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Metroni ko'rganingiz, yer ostida rahatlanib poyezdda yurganingiz. Ishdan uyga tez qaytasan, metrolar bo'lganda, büyük soatlarida bo'lmay, buklarda yurganda. Kelkede, sunlap qaytqan atigini, o'tirdim dibakada. Metroda yurmishim, mashinaga o'tira, ul ishlagan yerga olib bormidi shu metro. Metro aybat endi bora turgan yeringga 1 minutda so'nglamisha barib jitkira. Hörmətli televizor qarawçılar, qonaqxanabizga rəhim etiniz. Bizdə qonaqda şagir, yazışı, dramaturg, jırşı, kinossenarist, Tatarстанның от қазанған сәнгать эшлеклесе, Гаяз Исхақи, Абдулла Алиш, Туфан Миңнуллин премиялары һәм халыкара җыр фестивальләре лауреаты Хабир Ибрахим. Исәнмесез? Исәнмесез.
Хәбир абый, бу көннәрдә сез Казаннан ерак түгел, семинарларда катнашып йөрисез. Менә шул хакта сөйләшик әле. Ну, инде ул безнең атала драматурглар семинары дип, инде ул безнең традицион семинар, ул инде 2 елга бер тапкыр уздырыла. Алдан ул безнең узган иде менә бу Битаман авылында, Әтнә районында, аны безнең танылган драматург Данил Салихов җитәкчелегендә узды инде ул семинар. Бик матур гына узды, бик матур урында. Хәзер инде ул семинарның адресы әзрәк кенә үзгәрде. Нәрсә әйтмәкче булам? Хәзер менә 25-се, 26-се, 27-се августта ул инде безнең атаклы драматургыбыз Туфан Миннуллинның туган җирендә Мәрәт Хуҗада һәм шулай ук инде безнең төп урыны аның Затон поселогында булачак, шушы булачак. Безнең менә шуңа күрә быел аның адресы үзгәрде. Мин уйлыйм инде нәрсә бу кирәктер дип уйлыйм, чөнки Туфан Миннуллин безнең рухы шунда, аның туган ягында, аның анда музейлары бар, шуңа күрә килгән кунакларга да аны карап китәргә бик ни булачак диге. Һәм кемнәр катнаша шушы семинарда? Монда безнең катнашачак инде без үзебез драматурглар, олы яшьтәге драматурглар, яшьләр киләчәк, һәм безнең киләчәк театрлардан режиссерлар. Алар бик сирәк күренәләр менә алдагы семинарларда бик әз булдылар. Быел мин уйлап торам, шактый күп булырлар дип, чөнки ни өчен кирәк бу? Анда укылган әсәрләрне алар тыңлыйлар һәм кайберләрен ошаганнарын алып театрларда куялар. Ул яхшы бит инде. Ул драматург эшендә яхшы, театр эшендә яхшы. Андый мисаллар бездә күп булды. Менә Салават Юзиевның шулай әсәрен куйдылар Тинчурин театрында, мин үзем тәрҗемә иттем аның әсәрен. Һәм шулай Булат Салахов белән дә шулай булды. Бар мисаллар бик күп. Шуңа күрә без инде сөенеп торабыз аларның килүенә. Чөнки бушка узмасын ди, файдага булсын. Һәр әйбернең менә узарган әйбернең бер файдасы булырга тиеш. Ул инде безнең узачак менә шушы каматамагында әйттем мин, Затон поселогында, аны мин инде пароходлар кышлаган җирдә дип атыйм, шундый әсәрдә яздым, шигъри әсәр менә каматамагы тамашачыларына укырмын дип торам, яңа әсәр яздым. Безгә дә укып китегез әле. Без хәзер мин аны хәяттан белмим инде, мин икенче тапшыруда укырмын дип уйлыйм. Чөнки ни, кыска гына әйтәм, соң чагында мин анда җал иткән җегетләр белән, кызлар белән шунда туган хатирәләр искә төшереп. Бик матур урын ул. Мин уйлыйм, киләчәктә анда тагын шулай уздырырга насип булсын дип уйлап утырабыз инде. Безнең семинарның максаты нәрсә? Бүгенге көндә милли драматургияны үстерү. Чынлап та без аны төшерергә тиеш түгелбез. Менә яшьләрнең килүе дә бик әйбәт. Менә яшьләр күп киләме? Яшьләр килә. Менә Булат Минкин дигән күренде, Рамис Латыпов бездә хәзер күренә. Менә әле мин бинарда эксперт таләнда, мин әзерлек кенә рецензия бирәм. Тәнкыйтем дә Радив Кашапов дигән менә бер нинең кешенең миңа әсәрләре килде. Алар экранга чыгып торалар. Мин инде безнең бит менә без яшьләрне сүгергә өйрәнгән. Әмма дә ләкин мин бүгенге яшьләр өчен сөенеп торам. Аларның булуы кирәк, безнең дәвамчы булырга тиеш. Менә безнең Илгиз Зәйниев килеп чыкты, нинди кеше драматург, Аллага шөкер. Менә аның артыннан әйдәп баручылар да бар. Шуңа күрә, менә бер генә әйбер миңа бик аларның ниләре ошап бетми. Менә ничектер тәҗрибәләр җитми. Ул бит уйлыйлар, менә ситуация алдым да, пьеса яздым да, бик җиңел генә килеп чыкты дип уйлыйлар. Ситуация белән генә әз. Тел кирәк, тел байлыгы кирәк, тормыш тәҗрибәсе кирәк, тормышны өйрәнергә кирәк, тормыштан алга кирәк геройларны, прототиплар кирәк. Менә кайбер ниләрне укыйсың, яшьләрнең әсәрләрен. Бөтен геройлар автор теле белән сөйләшәләр. Алай булырга тиеш түгел. Һәр бер геройның, прототипның үзенең теле бар. Мин шуңа күрә мин өйрәтәм, шуңа күрә әзрәкне бездән дә өйрәнсеннәр бу мәсьәләдә дип әйтәм инде. Тартынмасыннар. Шуңа күрә без иштирабыз шушы семинарны. Бәлки менә Мөхәммәд Мәхдиев кебек бөтен кешедә ничектер тормыш тәҗрибәсе туплаганнан соң 40 яшьтән соң гына яза башларга тиештер. Ул инде дөресен әйткәндә ул драматургия русча ул дар инде ул дөресен әйткәндә. Аны мин Мөхәммәд Мәхдиев үзе язып караган. Аның драмалары бар, ничектер куелмаганнар. Эш бит анда гына түгел. Bütün яклап синең язган әсәрең бай булырга тиеш. Ситуация ягыннан да, популярлык ягыннан да, тансыклык ягыннан да һәм шулай тел байлыгы да көчле булырга тиеш. Шушы менә компонентлар булганда пьеса көчле була һәм ул аңардан ул кешедән көчле драматург чыгачак. Безнең тагы менә Артур Шәйдуллин дигән драматург пайда булды, менә Камал театрында куйдылар бер әсәрен. Шуңа күрә безнең киләчәгебез бар һәм булачак. Безнең өметләр бик зур һәм менә шуңа күрә без бу семинарны үткәрәбез. Allah bir saat motor ittirib, 25-inde biz yığılabız, 26-sında saat 10-da bizning ачылу тантанасы була, 27-сендә без хошлашып
Gideriz şimdi. Bana uytali aralaşu da gerek eserek. Elbette şöyle. O tege hamatı yapılıp yatıyor bir naşar. Şu an göre min etesim kileyinde. Türlü fikirler. Yani bizim hürmetli bizim şairimiz, halk şairi Rükay Zeydullah yeteşkiliginde bu seminar bizim ötecek Allah'a şükür. Gürlep olsun, neticeli olsun. Eye Xabirov. Şoşlarınız için big zor rahmet sizə. Sizə big zor rahmet. Çağırğanınız için. Bizdə qonaqda yazışı dramaturg Xabir İbrahimov болды. Табиғат қанунлары бойынша организм көз жетуге, суықларға әзірләнә башлый. Иртәнге ашны әзірләгәндә моны исәпкә алмыйча калмагыз. Көпләребез вакыт юклыкка сылтап иртән бер чынаяк шәй яки кахва белән генә шикләнә, әмма диетологлар иртәнге ашны бер кайчан калдырмаска һәм аны дөрес ризыклардан башларга тәкъдим итә. Hayırlı gün, hürmetli dostlarım. Biz indi her birimizde yuqanı pişire biliriz. Bugün yuqanı ezerek türlülendirip pişiririz. Onun için indi men kefir alam, hem brınzı sıyırı alam şulay, iremşik, un, kızdırır için sıyık may gerek bulur, kamarı için yumurka, hem paprika temletkisi için salıp jibeririz. Tız bırı şimdi elbette. Bismillahirrahmanirrahim. İşimizde en birinci kefir bilen yumurkadan başlap jiberi gelim. Kefir kabarıp pişsin için kefirini soğutkiçten alıp kullanırga gerek mi? Ezerek iyi temperaturasında tutarga gerek. Şunday biraz yine sekretlarında silep alayım hele. Yumurka salabız. Hem indi eybetlep bulgatabız. Tuz indi elbette salıp jiberemiz. Bir yartı şey kalağı tuz gerek bulur. Hem indi biz mağa salıp jiberemiz iremşikni. Bizge indi hazır uğuş aşağı sırnı oğarman. Sırnı şulay vak uğuştan oğam. Bizge şulay paprika gerek bulur. Hem eybetlep bulgatabız. Hazır indi ekringine biz unni isteybiz. Min pamır kabartqıçın unga salıp bulgattım. Hazır ekringine indi biz unni istep şulay kamır izebiz. Kamarını şulay teger edip koyabız. Kamarı bir yumuşak mı indi şulay kul bilen jeysek de yarıy. Mene hürmetli tamaşaçılarım, subhanallah, mene nişik bizning temli yuqabız ezir buldu. Yuqanı indi elbette anı şulay kesip tırmıylar, şulay izip aşılar, sındırıp alalar. Aşlarınız temli bulsun, uzun emin ömürler sizge dileyim. Biz barımızda türlü. Kimdir şey yarata, kimdir kofega üstünlük bire, kimdir itekkiye, kimdir şolbar. Ama bizning barımızның da bir ortak yağımız var. Bu cinsiga bulgan мәхәббәт. Гардеробта иң кирәкле киемне сайлап алырга кушсалар, мөгаен күпләр джинсыны сайлар иде. Ә сез аның барлыкка килү тарихын беләсезме? Кызык дөнья сәхифәсендә Миләүшә Ризванова бүген нәкъ шул хакта сөйләр. Миләүшә, рәхим ит, сүз сиңа.
Ушрашырга йөрисі юк, ятасың идә генә кәштүм, шалбарың да тузмый тора гел шөйдә генә. Ләкин без тик тормыйбыз, без һәр вакыт хәрәкәттә. Сез дә шулайдыр, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хуш, Илнур, Әдилә, саулармысыз, кадерле телевизор караучылар. Тик тормаган кешенең киеме дә тиз туза. Әле без җир астыннан алтын эзләмибез дә, шахталарда йөрмибез. Ул очракта миңа көндә кием алып торырга кирәк булыр иде шәт. Мәсәлән, Джейкоб Дэвис белән Леви Страус нәкъ менә әлеге мәсьәләне шишәр өчен яңа тукымадан иң беренчеләрдән булып джинсы чалбары теккәннәр. Аның тарихы булайрак. Джейкоб Дэвис белән Леви Страус фермерларга һәм шахтерларга эш комбинезоны тегү өчен официаль рәвештә патент алалар. Алтын приискаларда эшләүчеләрнең чалбарлары чыдамаган, тиз тишелеп чыга торган булган. Аларга алтын йөртер өчен ныклы чүпрәктән тегелгән чалбар кирәклеген ишеткәч, 24 яшьлек тегүче Леви Страус шундук эшкә тотынган. Ә Джейкоб Дэвис эшчеләрнең чалбарларының кесәләрен тагын ныклырак итәр өчен бакыр белән чүкеп беркетергә тәкъдим иткән. Джинс чалбарларны индиго, карасу күк төстәге калын киндер тукымадан теккәннәр. Мондый тукыманы Франциянең Ним шәһәрендә чыгарганнар. Генуя диңгезчеләре шушыннан тегелгән кием кигәнгә аларны джин дип йөрткәннәр. Джинсы сүзе дә шуннан килеп чыккан. Алтын эзләүчеләрдән тыш Америкадагы ковбойларга да джинсы чалбарлары ошаган. 1830-40 елларда алар Американың символына әйләнгән. Ә кызлар өчен джинс чалбарлар 1934 елда гына тегелә башлый. Ни өчен дип уйлыйсыз? Чөнки ул чорда хатын-кызлар әле чалбар киергә кыймыйлар. Ләкин Elvis фирмасы тарафыннан 1934 елда әлеге чалбарлар беренче тапкыр эшләнә һәм хатын-кызлар өчен бу кием тигезлек, иреклек символына әйләнә. Джинслар беренче тапкыр СССРга 1957 елда Бөтен дөнья яшьләр һәм студентлар фестивале вакытында эләгә. Беренче чиратта джинслар белән Мәскәү һәм Ленинград халкы танышкан. Чөнки чит ил туристлары һәм студентлары иң элек нәкъ менә анда күренә башлыйлар. Шул елларда әлеге киемне безнең якларга контрабанда рәвешендә генә алып кайта башлаган булсалар, бүгенге көндә безнең илебездә дә джинсының ничек тегелүен өйрәнеп, аны барлык кием кибетләрендә дә саталар. Күңелегезгә ничек хуш килә шулай киенегез дигән теләктә мин сезнең белән сау булашам. Илнур, Әдилә, сүз сезгә. Манзара үзешен кунакханә белән дәвам итә. 30 август республика һәм башкалабыз кунакларын грандиоз бәйрәм тамашасына, Болгар радиосы концертына чакырабыз. Әлеге анда катнашучы җырчылар белән очрашулар сериясын дәвам итәбез. Бүгенге кунагыбыз җырчы Илшат Сафин. Илшат, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көн, исәннәрмесез? Илшат, хуш килдегез. Без сезне күрүебезгә бик шатбыз. Җәйләрегез ничек уза? Җәйләребез әйбәт, Аллага шөкер, әзерләнәбез менә киләсе сезоннарга. Җырлар топлыйбыз, клиплар төшерәбез, яңа костюмнар, образлар, сәхнә бизәлешләр. Киләсе сезоннарда ниндидер яңа фишкалар, яңа арышлар, ниндидер безнең тамашачыны шаккатарлык әйберләр буламы? Шаккатырлык инде безнең киемнәр һәм инде сәхнә бизәлешләре. Һәм инде әлбәттә безнең матур, дәртле җырлар. Менә бу киемнәр дигәннән сезнең шушы иҗатта кем җавап бирә? Киемнәр, образлар өчен, костюмнар өчен. Киемнәрне мин күпчелек үзем команда белән бергә уйлап, бергәләп шушы киемнәрне барлыйбыз. Ә ничә кеше сезнең командада? Командада безнең бүгенге көндә 12-13 кеше. Безнең биючеләребез, музыкантларыбыз, администраторыбыз, концерт директор. Кайсы авторлар белән эшчәнлек алып барасыз? Безнең инде авторлар бик күп. Бер генә автор белән эшләмибез. Төрле авторлар белән эшләргә туры килә. Ә менә күпчелек безнең Хайдар Абьякматшин. Сүз авторы. Әйе. Менә шундый бер кызык сорау туды. Менә сезнең җырчы буларак, шушы яңа буын җырчысы буларак дип әйтик, сезнең үзегезнең миссиягызны ничек аңлыйсыз шушы иҗат юлыгызда? Тамашачыга нинди төп фикерне җиткерәсегез килә? Минем уйлавымча, менә минем үземнең фикерем, җырда беренче мәгънә булырга тиеш. Халыкка менә без чыгып җырны җырлыйбыз икән, без ул җыр белән халыкның күңеленә керә белергә тиеш. Әти, яни турында менә бер җыр җырласак, пример, без инде ул вакытта күз алдына китереп, үзебезнең әти, яни искә төшерерлек итеп, уйланырлык итеп, сон җырны башкара тиешбез. Һәм нинди темалар сайлана сезнең җырлар өчен? Безнең концертта темалар төрле-төрле. Безнең туган як темасы да бар, әти темасы да бар, дуслык, яшәү байлыгы, менә шундый яшьлек турында. Темалар безнең бик күп. Әлбәттә, инде мәхәббәт. Җырдан башка, иҗаттан башка тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсезме? Юк,
Біздің енді екі қолға біріш, шушы жырны тұтып, енді жеріне жеткіріп, ішлеу тілегі білен яшибіз. Һәм менә шушы республика туган көненә зур бәйрәмгә әзерлек ничек бара? Әзерлек көчле бара. Бигәбәт бара. Менә инде Алла бирсә 30 көнне пирамидада башкарабыз 2 җыр. Берсе әле беренче җырның исеме Яшигел дип атала һәм икенче әле менә бу җыр әле беркайда чыкмады. Безнең киләсе көннәрдә бу яңа җырыбыз чыгачак. Дөнья күрәчәк җырның исеме Яшси килә дип атала. Һәм менә шушы матур мәгънәле җырны 30 көнне яраткан тамашачыларыма башкарырга әзер. Илшат, булар аңлашылды, бик зур рәхмәт. Һәм менә беләсезме, сез инде 10 елга якын иҗат итәсез. Менә шушы дәврдә ниндидер менә көтелмәгән хәлләр йөрәккә үтеп кергән ниндидер. Бәлки бер кызыклы хәлләр дә булганы бар. Сынаулар булган. Кызыклы хәлләр бик күп була. Менә бу сорауны инде без тамашачыларыбызга үзебезнең социаль челтәрләребездә тәкъдим итәрбез. Хөрмәтле телевизор караучылар, экраннарыгызда күргән QR кодлар аша безнең социаль челтәрләргә рәхим итеп шушы җавапны тыңлый һәм карый аласыз. Ә сез тагын бер тапкыр тамашачыларны шушы матур концертка чакыра аласыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, мин 30 август көнне Болгар радиосы концертына барыгызны чакырып көтеп каласым килә. Инде исәнлектә күрешкәнчә кадәр. Илшат, бик зур рәхмәт. Бездә кунакта популяр җырчы Илшат Сафин булды. Зур рәхмәт. Кадерле тамашачылар, безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, без сезне кабатта гөлләр иленә дәшәбез. Һәрбер композицияне, һәрбер чәчәк бәйрәмен без аерым бір мәхәббәт белән ясыйбыз. Сез аны инде күрәсездер. Һәм бүген дә безнең композицияләр нәкъ шундыйлардан булачак. Әлеге композициясе нәрсә белән үзенчәлекле? Без сезнең белән бүген матур бәрхәт тартмада күзге төсләр белән тулыланган матур чәчәкләр кулланачакбыз. Бу инде балан җимешләре, матур кишер чәчәкләре, георгинар, астра, ирис, ацидантера һәм хризантема. Шундый бер матур композиция безнең килеп чыгарга тиеш. Һәм без инде эшне башлыйбыз, сез карап барыгыз. Балан яфракларын куябыз. Балан җимешләре безнең композициягә индерелде, ян бирә башлады, ул сизелеп тора. Ә бу безнең? Бу безнең кишер чәчәге. Менә инде матур кишер исе килә. Әлеге чәчәк ацидантера, ул гладиолуслар гаиләсеннән. Менә бу бутагында күренеп тә тора, 2 чәчәк гладиолуска охшаган. Яфрагыдан күрәсеңме гладиолуслыкка? Бу бигрәк тә матур килеп чыккан минимализм хәзерге көндә бик актуаль. Әйе, бик актуаль. Һәм мин бик ризалашам. Әсмә булса да мондай чәчәкләр бик матур күренә. Шул табигый ул. Әйе, ләкин без аны барыбер муллыкка тулландырабыз, әйе. Күз ае бик. Бу чәчәкнең инде мин исемен өйрәнеп беттем. Аның исеме Дельфиниум. Дельфин. Ул миңа аеруча ошый, чөнки ул зәңгәр су төсендә була. Су ярата, гидрангея, гортензия дип аны атыйлар. Бу шундый үзенә бер акцент, зур акцент булачак, төп акцент. Без аны монда астка куячакбыз. Астра чәчәген кулланмыйча булмыймы? Ул инде һәр гаиләнең бакчасында булырга тиешле чәчәк. Менә бу кишер чәчәкләре, алар шундый нәзакәтле, аны аерым менә ерагракка куйсам, матур бер линия, татарча матур бер сызым бирәйме? Һәм менә безнең композициядә ул өскә тапты. Әйе. Милюцелла. Инопланетянга охшаган, әйеме? Шулай ук безнең фермерларның бакчаларында үсә бик матур чәчәк. Иресларны күрергә дә вакыт килеп җитте. Аларны шулай композициягә беркетәбез. Шулай иттереп, алар безне табигатьтә Гомумән композицияны ясаганда чәчәкләр табигатьтә ничек үсәләр, һәрбер үзенең буенда куйсаң, күз карашы өчен бернидер гармония туа.
Һәм шундый композиция күбрәк карыйсы килә. Лилия ханым, без башлаганда тавыз кышының каурыларын шулай ук өстәлгә куйган идек. Алар безгә кирәк булырлар микән? Әйе, бу матур шундый безнең бәрхәт тартманың әйтүсенә туры килә торган тавыз кышының каурылары. Бу безнең чыннан да шын каурылар, теге ясалма каурылар түгел, безнең клиентларыбызның бүләкләре. Шуның өчен без аларны һәр әлбәттә куячакбыз. Иң көзге, иң ачык төсләрдән торган композиция без әзердә булды. Аңа карап җырлыйсы килә, шигырьләр язасы килә башлады. Чөнки чыннан да ул илһамландыра, табигатьне күз алдына китерә. Лилия ханым, сезнең ниндирәк тәэсирләр? Безнең монда җәйге төсләр дә, көзге төсләр дә. Шуның өчен без сезнең белән җәй белән саубулашып, көздән дә, көзнең матурлыгыннан, көзнең төсләреннән дә илһамланып, кәеф табып яшик. Без сезнең белән саубулашабыз, бары тик киләсе очрашуларга дип калабыз. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Шагыйрь булсам, мин дә туган ягыма багышлап, менә шундый шигырьләр язар, җырлар иҗат итәр идем. Барысы да алда, Илнур. Әмма безгә Габдулла Тукай шигырьләрен сөйли-сөйли бу матурлыкка карап хозурланасы гына кала. Кышлар буе тилмереп көтәсең дә, ул күз ачып йомган арда үтә дә китә. Бу көннәр җәйге ялларга, йомгак ясарга, хис кичерешләрне барларга, алдагы көннәргә планнар корырга менә дигән вакыт. Әй сузасы иде, озын айтасы иде шушы җәйләрне. Әмма 7 көннән көзгә аяк басабыз. Тик бу әле һич кенә дә күңелсезләнер өчен сәбәп түгел. Алда безне әбиләр чуагы алтын яфраклы гаҗәеп төсле көннәр көтә. Шуңа күрә җәйнең соңгы көннәренең кадерен белеп үткәрик. Манзара тапшыру да ахырына якынлашты. Сезнең белән 2 сәгать дәвамында иҗат төркеме һәм без алып баручылар Әдилә Сәфәрова белән Илнур Фәсхетдинов булды. Исәнлектә күрешик.